Ankara'da 14 saat. İsәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 4 ноябрь сишәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкыннан 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яшеннәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Сүрияне яклау өчен махсус программаның Ислам хезмәттәшлеге оешмасының икътисади һәм сәүдә хезмәттәшлеге даими комитеты кысаларында башлатылуын игълан итте. Ул ислам дөньясының яклауы илдәге сәяси бердәмлекне һәм территориаль бөтенлекне тәэмин итүдә бик мөһим дип ассызыклады. Бу программа кысаларында укыту, белгечләр алмашу, ихтыяҗлар анализы һәм мөмкинлекләр өйрәнү кебек өлкәләрдә Сүриягә ярдәм итәчәкбез, диде Эрдоган Истанбулда икътисади һәм сәүдә хезмәттәшлеге даими комитетының 41-нче министрлар җыелышында. Ул булай дип өстәде: соңгы 14 ел буе безнең Сүрияле кардәшләребез зур курбаннар бирде. Якынча 1 миллион Сүрияле Баас режимы һәм террор оешмалары һөҗүмнәрендә гомерен югалтты. Миллионнарча кеше күченеп китәргә мәҗбүр булды. Шуларның 3,6 миллионы Төркиягә сыенды. Илбашы Төркиянең кардәшлек һәм күршелек бурычын иң яхшы рәвештә үтәргә тырышуын ассызыклады. Израиль армиясе дүшәмбе көнне Хамас тарафыннан утны туктату килешүе нигезендә кайтарылган 3 кешенең мәетенең гаскәриләрнеке булуын раслады. Алар барысы да 2023 елның 7 октябрендә Газа чигенә якын урында үтерелгән. Хамас бу 3 гаскәринең гәүдәләрен якшәмбе кичен Кызыл Хаҗга тапшырды. Бу килешү 10 октябрдә АКШ илбашы Дональд Трампның 20 маддәле Газа планы кысаларында гамәлгә керде. Хамас бүгенге көнгә кадәр 20 Израиль тоткынын исән килеш азат итте һәм 28 вафат булган тоткынның 21-нең гәүдәләрен кайтарды. Аларның күпчелеге израильлеләр. Ләкин Израиль белдергәнчә кайтарылган мәетләрнең берсе югалган тоткыннар исемлегенә туры килми. Шул ук вакытта Газа сәламәтлек саклау хезмәткәрләре белдергәнчә Израиль 45 фәләстинленең мәетен тапшырган. Израиль утны туктату килешүнең икенче өлешенә сөйләшүләр башлау шартын барлык тоткын мәетләрен кайтару белән бәйләде. Хамас бу процессның Газадагы зур җимерүләр аркасында вакыт таләп итүен әйтә. Килешүнең беренче өлеше Израиль тоткыннарын якынча 2000 Фәләстин тоткынына алмашуны күзаллый. Планда шулай ук Газаны төзекләндерү һәм Хамастан башка яңа идарә механизмы булдыру каралган. Израиль 2023 елның октябреннән бирле Газага һөҗүмнәрдә 69 меңгә якын кешене, күпчелеге хатын-кызлар һәм балалар үтерде һәм 170 меңнән артык кешене яралады. АКШ Газада чик буе иминлеген тәэмин итү, тыныч халыкны саклау һәм Фәләстин полициясын өйрәтү максатыннан 2 еллык халыкара тынычлык миссиясе төзүне күзаллаучы БМО иминлек шурасы карар өлгесен әйләнешкә кертте. Документ тәүге берлекләрнең гыйнвар аенда Газага җибәрелүен планлаштыра. Төркия һәм кайбер башка илләр гаскәри җибәрүне карарының өлгедәге эштәлеккә бәйле булачагын белдерде. Төркия вәкаләтләре Газаның киләчәген фәләстинлеләрнең формалаштыруы кирәклеген, читтән тыкшыну булмаска халыкара ярдәмнең дипломатик оешмалар дәрәҗәсендә һәм икътисади юллар белән ясалырга тиешлеген ассызыклады. Русия Украинаның көнчыгышында Донецк төбәгендә урнашкан Покровский шәһәре өчен көрәштә алга китүен белдерде. Анда инде 1 елдан артык көчле бәрелешләр дәвам итә. Дүшәмбе көнне Русиянең саклану министрлыгы белдергәнчә, көчләре шәһәрнең пригородный бистәсенә керде һәм анда үз позицияләрен ныгытты. Шулай ук шәһәрнең тимер юл станциясе һәм сәнәгать зонасында бәрелешләр дәвам итүе турында да әйтелде. Узган атнада Украина илбашы Владимир Зеленский фронт сызыгындагы шәһәрдә вазгыятьне контрольдә тотуларын белдерде һәм шәһәрнең уратып алынуы турындагы сүзләрне кире какты. Покровский Украина армиясе өчен Донецк төбәгендә мөһим логистика үзәге булып тора. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Перу Мексика белән дипломатик мөнәсәбәтләрне өзде. Сәбәп 2022 елдагы түнтәрелеш омтылышы белән бәйле тикшерү алтында булган элеккеге премьер-министрга Мексиканың сыену хокукы бирүе. Бүген безгә элеккеге хөкүмәт рәисе Бетси Чавесның, элеккеге илбашы Педро Кастильоның түнтәрелеш омтылышының ихтимал авторы булып саналган кешенең Мексика илчелеге резиденциясендә сыену хокукы алу турында хәбәр килеп иреште, дип белдерде Перу тышкы эшләр министры Хьюго де Зела. Бу дустана булмаган гамәлне һәм шулай ук әлеге илнең хәзерге һәм элеккеге лидерларының Перуның ичке эшләренә тыкшыну очракларын искә алып, Перу хөкүмәте бүген Мексика белән дипломатик мөнәсәбәтләрне үзәргә карар кылды, дип өстәде ул. Авыл мәктәбе укытучысы һәм һөнәри берлек җитәкчесе Педро Кастильо Перуның тәүге ярлы илбашы дип атала иде. Ул 2022 елның декабрендә Конгрессны тарату омтылышыннан соң вазифасыннан алынды. Лима белән Мехико арасында мөнәсәбәтләр Кастильоның вазифасыннан чыгарылуыннан соң кискен рәвештә начарайды. Перу Мексика илчесен куып җибәрде, чөнки Мексика Кастильоның хатыны һәм балаларына сыену хокукы бирде. Кастильо исә гаиләсе белән бергә Лима шәһәрендәге Мексика илчелеге бинасына сыену сорап барганда кулга алынды. Ул фитнә чыгару һәм вәкаләтләрне начар куллануда гаепләнде. Бетси Чавес аның белән бергә гаепләнде. Алар март аенда мәхкәмә каршына чыкты. Кастильо импичменттан соң сак астында булса да Бетси Чавес залог белән азат итилде. Прокурорлар Бетси Чавеска Конгрессны тарату планында катнашкан өчен 25 ел төрмә җәзасы сорый. Кастильога исә 34 ел таләп ителде. БМО Суданның төньяк Дарфурдагы Аль-Фашир һәм көньяк Кордофандагы Кадули шәһәрләрендә кытлык башлануын раслады. Әлеге ачлык шартларының гыйнвар аена кадәр дәвам итәчәге көтелә. Күрше Диллинг җирлегендә дә охшаш проблемалар башлануына карамастан, мәгълүматлар тәгаен сыйныфландыру өчен җитәрлек түгел. Сентябрь аенда Судан халкының 45%-ын тәшкил итүче 21 миллионнан артык кеше ачлык кичерә иде. 26 октябрьдә Суданның сугышчы төркеме оператив ярдәм көчләренең Аль-Фашир һөҗүмендә кертеп дәвам итүче бәрелешләр кешеләрнең яшәгән җирләрен ташлап башка урынга күченүенә китерде. Ак йорт хөкүмәтенең рекорд вакытка ябып калуы белән бергә 42 миллион аз керемле америкалыга бары өлешчә азык-төлек ярдәме тәэмин итәчәк. Мәхкәмәләр ноябрь ае өчен 4 миллиард 650 миллион долларны ашыгыч фондтан алып, өстәмә азык-төлек ярдәме программасы түләүләрен ясау карары чыгарды. Әмма йортларның яртысына ул киселәчәк. Демократлар финанслау озайтылганча хөкүмәтнең кабат ачылуына каршы чыга, җөмһүриятчеләр исә финанслау башланмый торып сөйләшүләрне кире кага. ЮНЕСКО Төрки дәүләтләренең бердәй теле, мәдәнияте һәм мирасын хөрмәтләү максатыннан 15 декабрьне бөтен дөнья төрки телләре гаиләсе көне дип игълан итте. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның тәкъдиме белән әзерләнгән карар Сәмәркандта оештырылган ЮНЕСКОның 43-нчы гомум киңәшмәсендә расланды. Төркиянең даими вәкиле Гөлнур Айбәт 200 миллионнан артык кеше сөйләшә торган төрки телләренең уртак хәтергә нигезләнүен ассызыклады. Дата йөзләрчә ел уртаклашылган тарихның символы булган Архон язуларының шишелеш көнен искә төшерә. Төркия һәм башка төрки дәүләтләр бу көннең мәдәни һәм тел мирасының саклануы һәм танытылуы юлында әһәмиятле адым булуын белдерде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең Кайсери вилаятындагы Талас районында төрки дөнья язучылары һәм шагыйрьләре җыены булып узды. Талас җирле хакимияте оештырган һәм 14 илдән 54 язучы белән шагыйрь катнашкан очрашуда Татарстанны татар шагыйре Рифат Сәлах вәкиллек итте. Рифат әфәнденең Төркия авазы радиосы өчен шушы җыен очрашу турында фикерләре, тәэсирләре белән уртаклашуын сорадык. Озак вакытлар инде төрки дөньяга чыккан юк иде, үземнең дә. Шуңа күрә бу халат бик сагындырган. Мин инде башта борчылган идем, Төркия төркчәсен онытып бетергәнмендер дип, Аллага шөкер, искә төште. Сияшә тагын да яхшырып китте шикелле. Гел уңай тәэсирләр генә, шулкадәр талантлы шагыйрьләр, язучылар җыелган. Олы яшьтәгеләр дә бар, яшьләр дә бик күп. Бәйрәмебезнең аксакалы, иң олы шагыйрь, 79 яшьлек Төркиянең Кайсери шәһәрендә яшәп иҗат итүче Бәкир Узбашаран иде. Иң яшь шагыйрь, шулай ук Истанбулда яшәп иҗат итүче, үзе Кашкар шәһәреннән булган Имран Кашкар дигән 25 яшьлек уйгыр егете иде.
Бер-беребезгә шигырьләр укыдык, иҗади хәләте турында, илләрендәге хәлләр турында сөйләшеп утырдык. Төрки шагыйрьләр, иҗат кешеләре бергә җыелганда, төрки дөньяны, мөселман илләрне гомумән сезне үзегезне борчыган ниндидер уртак мәсьәләләрендә кузгату мөмкинлеге булдымы? Әлбәттә, без шушы халыклар бергә җыелгач, төрле илләрдәге булган проблемалар турында сөйләшәбез, һичшиксез. Гыйрактагы Кәркүкләр турында да сөйләштек, Ирандагы төрки халыкларының язмышы турында да сөйләштек, һәм әлбәттә инде Россия Федерациясендә булган төрки халыкларының үзлек телләрен саклауы турында да борчылдык. Һәрвакыт күңелебездә булган Фәләстин җире, Газза шәһәрен искә алдык. Анда булган гаделсезлекләргә йөрәгебез әрнде һәм моны ничек итеп бу гаделсезлекләрне җиңәргә икән дип уйланып калдык. Без әлбәттә инде шигырь яза алабыз һәм шушы шигырьләр язып, дуга кылып дип әйтик инде, ул шигырь үзе бер дуга. Иң кимендә шуның белән булса да без үзебезнең Фәләстиндәге кардәшләребезгә һәм авыр хәлдә калган башка төрле милләттәшләребезгә, мөселман кардәшләребезгә дуга кылырга тиешбез. Проблемалар турында сөйләшү ул зур сәхнәдә булмады, ул инде үзара сәхнәдә фәкать шигырь, фәкать хәерле фикер һәм фәкать гаделлеккә омтылу. 1 ноябрь көнне ачылыш булды, бик матур ачылыш. Безгә әлбәттә төрле төрки язучылар турында, шагыйрьләр турында лекцияләр укыдылар. Кайсәри университетының мөгаллимнәре төрек телен аңламаган кешегә дә аңлаешлы итеп, шундый ачык дикция белән уртак сүзләрне кулланып, бик матур итеп лекцияләр укыдылар. Кайсәри шәһәренең тарихы турында сөйләделәр. Сәлҗуклы төрекләр вакытында монда төрекләрнең армиясе, гаскәре булган икән. 8 ел элек ясалган шифаханә турында сөйләделәр. Сөйләделәр түгел, без ул матур урыннарны барып та күрдек, тауларга мендек. Чак кына тауның карына менеп җитмәдек. 3 ноябрь көнне Кайсәри университетының залында, зур концертлар залы шикелле бик зур залында бөек бер концерт булды. 1000 кеше сыйдырышлы залыбыз тулып җиткән иде. Һәм әлбәттә инде рәхәтләнеп бөтен төрки халыкларын җырларны тыңладык. Ни кызганыч, чын мәгънәсендә татар җырын тыңлап булмады, ләкин анда кыргыз, үзбәк, төрекмән, казак җырларын барысын да тыңлап алдык. Үзем шигырь укыганнан соң Кайсәри шәһәренең бәләдия башканы Мустафа Ялчынга татар түбәтәе кидерттем. Бөтен халык алкышлады. Татар түбәтәен барысы да матур диделәр, ошаттылар һәм Мустафа Ялчынга ул бик килеште. Кайсы илләрдән катнашучылар булды? Шигырь бәйрәмендә шулай ук күптәннән үзем таныган, белгән Гөлле апа Каранфил бар иде. Ул Молдовадан, Гагаuz җиреннән. Безнең безгә Казанга да килгәне булган Фаик абый Балабәйле бар иде. Ул Азәрбайҗаннан, Баку шәһәреннән. Шулай ук Азәрбайҗаннан бик талантлы шагыйрә Айсәл Ханлар кызы Сәфәрли бар иде. Казакъстаннан Умтыл Закан дигән егетебез. Иранның Төрекмән сахрасыннан Абдурахман Дәвәли бар иде. Һәм башкалар бик күп кешеләр, саны китсәң инде сана бетерлек түгел. Тагын бер истә калган әйбер шу булды. Ул Яман дәдә исемендәге кызлар лицейына киттек, Кайсәри шәһәрендә. Әлбәттә, без төрле җиргә бүленсәк тә, миңа шушы лицей туры килде, кызлар лицее. Кызлар әлбәттә татарча шигырьләрне тыңладылар, аларның төрекчәгә тәрҗемәләрен дә тыңладылар. Инде шаярып кына сораган идем, кызлар мине аңладыгызмы дип. Яртысын аңладык дигән булдылар. Мин әйтәм, яртысын татарчасын аңладыгызмы? Юк диделәр, көлделәр. Яртысын төрекчәсен аңладык диделәр. Менә шундый бер кызык кына хәл булды. Шундый уңай тәэсирләр белән чыктык. Әлбәттә, балалар да безгә алкышладылар, кул чаптылар. Ихластан аларның яңган күзләрен күрү үзе бер бәхет, үзе бер сөенеч. Шуңа күрә менә безнең ниндидер әллә кайсы җирдән Татарстаннан килгән бер абыйлары аларга шигырь укуы гомерлеккә истә кала торган бер әйбер булыр дип өметләнеп калам инде, әлбәттә. Бәлки исләренә дә калмас, ләкин күңелләрнең бер кечкенә генә бер почмагында нинди булса, кечкенә генә булса да урын алып калсак та, бәлки шушы башка төрки халыклар турындагы тәэсирләре күңелләрендә калса да, ул бик хәерле эш дип саныйм мин. Түрек кардәшләребезгә һәм төрки туганнарыбызга нинди шигырьләрегезне тәкъдим иттегез? 2 ноябрь көнне һәрбер килгән язучы, шагыйрь һәрберсе шигырь укыды. Мин Татарстан вәкиле булып килгән булсам, Башкортстан вәкиле булып Заһидә Мусина дигән яшь язучы һәм драматург килде. Ул Рәми Гариповның шигырен укыды. Мин үземнең Ак фәрештә дигән шигыремне укыдым. Ак фәрештә. Тузганаклы болын, уртасында бер кыз. Әй, очыра җилгә тузганакны өреп, күзләренә карый иң якты йолдыз. Ул очырган мамык, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын кичә сары иде. Бүген иртән аны аклык китте күмеп. Әй, очыра җилгә тузганаклылар илен. Ак күлмәкле бер кыз, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын, булырбыз бер
бездә. Безне күреп гөлләр һаман торыр көлеп, мәңгелеккә алып китәр безне көздә. Очар безнең җаннар ак фәрештә кебек. Biraz Tatarcha, biraz Türkçe сөйләсәм дә, Tatarcha сөйләгәчтә көчле итеп алкышладылар. Татарчада төрекләр аңлый икән, шуны белеп бик сөендем. Мин хыялың синең. Мин хыялың синең. Сагынганда күзләреңдә сагыш булырмын. Мин хыялың синең. Җаның тынгач, уйгатучы тавыш булырмын. Җидиятлар белән тулса дөньяң, мин һәр вакыт таныш булырмын. Мин хыялың синең. Мин булганда бүтән галәм сыяр учларыңа. Мин хыялың синең. Ләкин сыймам, бер кайчанда сыймам кочагыңа. Сөенер без бергә, төренерсең минем белән сөю учагына. Мин хыялың синең. Каның булып йөрәгеңдә мәңге тибәрмен. Мин хыялың синең. Ялгышсаң да гел изгелек кенә теләрмен. Син терелсәң, мин дә терелермен. Син үлгәндә, мин дә үләрмен. Мин хыялың синең. Бик сөенечле, бик күңелле очрашу булды. Киләчәктә дә шулай очрашасы килә. Төркиядә яки башка илләрдә. Әлбәттә, без төрки халыклар бер йөрәк булып тибәбез. Күңелебез бер булып яшибез һәр вакыт һәм киләчәктә дә шулай бердәм булырбыз дип өметләнеп калам. Төркиянең Кайсери вилаятында 2025 елның 1-3 ноябрь көннәрендә булып узган Төрки дөнья язучылар һәм шагыйрьләр талас учрашуында катнашкан татар шагыйре Рифат Салах белән әңгәмә тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Җөмһүрияте игълан ителгәнгә кадәр еллар элек Мустафа Кемаль Ататürkнең җөмһүрият корырга карар бирүен белә идегезме? Җөмһүрият 1923 елның 29 октябрь көнне игълан ителде. Югыйсә Мустафа Кемаль җөмһүриятне корырга еллар элек карар бирә. Беренче бөтен дөнья сугышында җиңелгән Госманлы дәүләте Север килешүенә кул куя. Җирләре яулап алына. 1919 елның 19 май көнне Самсунда төрек милләтенең азатлык көрәшен башлаткан Мустафа Кемаль барлык тискәре шартларга карамастан җиңүгә ышана. Хәлбуки әлегә азатлык сугышы башланмаган була. Юньләп төрек армиясе да булмый ул вакытта. 1919 елның июль айында Эрзурумда азатлык сугышын планлаштыру максаты белән конгресс җыела. Бер кич Мустафа Кемаль биредә дусты Масхар Мөфит Кансуга җиңүдән соң хөкүмәт рәвешенең җөмһүрият булачагын әйтә. Ләкин ул көн килгәнче бу сүзе сер булып калырга тиеш. Араларындагы бердән-бер сер бу гына түгел. Ул кичен Мустафа Кемаль кием өлкәсендә дә инкыйлаб булачагын әйтә. Шулай гасырлар буе кулланылган гарәп әлифбасы урынына латин әлифбасын куллана башлаячаклар. Дүрт елдан соң сугыш төрек халкының җиңүе белән төгәлләнә. Лозанна тынычлык килешүе кабул ителә, султанлык бетерелә. 1923 елның 28 октябрь кичендә Мустафа Кемаль иптәшләренә иртәгә җөмһүриятне игълан итәчәкбез дип әйтә. 29 октябрьдә Төркия Бөек Милләт Мәҗлесендә җөмһүриятнең игъланы кабул ителә. Аннары яшерен тавышка кую белән илбашы сайлавы үткәрелә һәм 158 халык ышанычлысының барысы да яңа Төркия дәүләтенең беренче дәүләт башлыгы буларак Мустафа Кемаль Пашаны сайлый. Яңа төрек дәүләте бар дөньяга игълан ителгәннән соң Мустафа Кемаль еллар элек планлаштырган калган адымнар да чираты белән ясала. Киемдә генә түгел, мәгариф, хокук, мәдәният, икътисад, хатын-кызларга сәяси хакларны тану кебек иҗтимагый тормышның һәр өлкәсендә инкыйлаб башкарыла. Латин әлифбасы кабул ителә. Шул рәвешле Төркия Җөмһүрияте Мустафа Кемаль Ататürk максат иткән дөньяви, заманча һәм демократик дәүләт буларак дөнья илләре арасында үз урынын ала.
Буларны беләсезме? Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.